Тиздән, ягъни 3 декабрьдә Халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традициягә керде. Бу инде тагын бер кат җәмгыятебезгә әлеге категория кешеләренә даими игътибар бирү, социаль яклау кирәклеге турында искәртә. Республикада 10 көнлеккә әзерлек эшләре башланды инде. Республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы 25 ноябрьгә кадәр Татарстанда инвалидлыгы булган кешеләрнең, шул исәптән инвалид балаларның хокукларын тормышка ашыруга кагылышлы мәсьәләләр буенча кайнар линия эшен башлап җибәрде. 557-21-25 телефон номеры буенча һәр эш көнендә иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр шалтыратырга мөмкин. Бу көннәрдә Габдулла Тукай әдәби музеенда Габдулла Тукай һәм дин темасына багышланган йолдызлы экскурсия узды. Бу юлы музейга кызыксынып килүче тамашачыларга экскурсияны Апанай мәчете имам-хатибы Нияз хәзрәт Сабиров үткәрде. Исегезгә төшерәбез, йолдызлы экскурсия проекты 2015 елдан бирле эшләп килә һәм шул дәвер эчендә үзләрен экскурсовод вазифасында төрле өлкәдә эшләүче күренекле шәхесләр сынап карады. Бик шат булдым, шушы экскурсияны үткәрергә теләк белдерелгәч, чөнки без бүген дөньяви фәннәргә, спортка бик зур игътибар бирәбез. Әмма дини әдәбиятка, дини мирасыбызга игътибар әле җитәрлек түгел. Шуңа күрә безгә үзебезнең галимнәребезне, шагыйрьләребезне өйрәнергә кирәк. Әгәр дә без аларның әсәрләрен, аларның хезмәтләрен, мирасын тирән өйрәнсәк, без күп нәрсәләрне яхшырак аңлаячакбыз һәм күп кенә сорауларга җавап табачакбыз.